дейме, күңелең яшь булсын. Күңелең яшь булса, син һәр вакыт яшь буласың. Һәр чорның үз матурлыгы. Миңа калса, кешеләр яшь булсын өчен, яшь булып яшәр өчен, күңелләрендә бер нинди авырлык ятмәскә тиеш. Шул чагында син һәр вакыт үзеңне яхшы хис итәсең. Минем өлкәннәр көне белән дусларыма, мөхтәрәм җәмәгать, сезгә теләкләрем иң беренче исәнлек, саулык һәм инде дөньяда яшәүнең ямен, тәмен, һәр чорның үз матурлыгы, һәр чорның, һәр көннең, һәр мизгелнең матурлыгын күреп, тәмен табып яшәргә тырышыгыз. Исәнлек, саулык телим. Дөньялар имин, тыныч булсын, бәхетле булып яшәгез, гаиләләр тулы булсын. Кешеләр үз әниләрен, үз иләрендә кадер-хөрмәттә яшәсәләр иде. Картлар йорты булмасын, ятимнәр булмасын. Бөтен теләгем шул. Дөньялар тыныч, илләр имин булсын.